Исәнмесез бар треклерге. Бүген без Айюла, Хамай, клип алараны чыгардылар. Карайчакбыз. Башкортстан, сәлам, Татарстаннан. Идегез киттек. Айюла, Хамай, лайк куйганмагыз, каналга язылыгызга. Бу барбыр чынлап та поп музыка күбрәк ошаган. Бер әйтәсе килә, миңа монда аларның киемнәре күбрәк ошый бу клипта. Бу җирәйбә тректе, чөнки менә бу поп музыкадан ераграк китә әзрәк. Менә бу домбраны шулай ук ясаганнар, ул almost sound like guitar, you know. Менә курай юк, менә курай. Мен антым ничек башкаларда курай атала. Бездә ул курай. Бу мондай сувена. Миңа бу таулар белән ошый, ләкин бүтән локациялар. Мин аңлыйм, хәзер клиплар бик кыйбат тора. They're all cost a lot, you know, like I understand this. Nowadays clips, with music videos, it's so much pain and so much money, bro.
Yanımda kanımda haray. Barın hahedar. Калдылар мындай ме? Ярар. Әйбәт булды. Әзрәк локациялар әз. Ләкин хәзер кыйбаттыралар чынлап әйтәм. Үзе яхшы инде ул. Татарлар башкортлар һаман бергә булачаклар. Анысы. We gonna be always together like for thousands years, bro. Should be even more near to each other. Бардыр кил, бергә булырга тиешбез, бер-беребезгә булышырга. All Turkic shouldn't fight with each other. We should be closer to each other. Put like, subscribe, write a comment. Каналга языгыз, лайк куегыз. Unutмагыз, сез кайсы халыктан телегезне өйрәнегез. Learn your languages, whatever who you are. Don't forget your ethnicity, your history.